Башкортостан Рәсәйдә фәнни үсеш белән идара итүнең яңа моделен кулланган төбәктәр исемлегенә инде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы фән һәм югары белем буенча дәүләт комитеты рәисенең беренче урынбасары Азат Фәттахов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Азат Әдибович, шулай да Башкортостан хәзер Рәсәй фәнни фондының пилот проектларын кулланган төбәктәр исемлегенә инде. Белүемчә, был пилот проектларын куллануга Башкортостан бик исәпле генә регионнар белән бергә үткән. Инде төбәктәр белән бергә үттек без. Капма шулай. Республика без 19 төбәк белән конкурста катнашты. Һәм бүгенге көнне инде конкурсны үтеп, менә шул зур максатка, ошо проектта оештырып һәм катнашуга максат ияләшкәннәр безнең инде Башкортстан, Томск, Новосибирск, Санкт-Петербург калалары һәм Красноярский край төбәкләрдән. Безнең инде Башкортстан бу конкурста катнаша башлады. Гыйльми фонд 2025 елның октябрьнән башлап һәм бүгенге көнне инде алганда националь проекттың алар Гыйльми фонд 4 националь проекты конкурска бирде. Бүгенге көнне республикабыз лидер булып чыга һәм 4 конкурсның өстендә зур ияләргә булып, еңеп чыгып, бүгенге көнне катнаша. Һәм бында сынапта көчле төбәктәр исемлегенә Башкортстан булуы ул безнең республикабызда соңгырлык дип әйтергә мөмкин. Горурлык. Безнең фән эшмәкәрләренә һәм индустрия эшмәкәрләренә менә шундый кооперациядә, шундый эш күрсәтү, эш максаты һәм хөкүмәт эшмәкәрләренә дә бу зур максат һәм зур еңү. Сынапта нинди талаптар буенча хайлап алынды һуң? Нимәгә игътибар ителә? Монда инде игътибар ителә инде ул регионның нинди технологик задачалар куя индустрияга. Индустрия ошо задачаларга ризалашып инде нинди технология прототиптар эшләргә безнең югары һәм фән эшмәкәрләренә үзенең төп максатын итештерә. Һәм Рәсәй инде Гыйльми фонды конкурс үткәрә. Менә ошо конкурста инде бер команда булып регион, индустрия һәм фән эшмәкәрләре булса, шуның инде төп результаты ул еңеп чыгу. Әмма ләкин шул берзәмлек булмаса инде документальда һәм теге нинең прототиптарның нинди булуы регионда аңлашу булмаса һәм анда инде результат булмауы да ихтимал. Ягъни монда дәүләт структуралары, бизнес һәм фәндең бердәм эшләве бик мөһим. Шунда өстәгәннең бердәм булуы бик мөһим. Нинди проектлар безнең Башкортстанның еңеп чыкты? Бүгенге көндә инде иң беренче проект безнең ул инде Булза университеты белән һәм ИСМ компаниясының средства производства и автоматизация трекында еңеп чыгу һәм ошо инде ул индустрияга алар яңа титаннан технология белән станоктар чыгару һәм ошо станоктар инде безнең авиадвигательләрне, авиационный промышленностька бик зур киләсәктә инде импортозамещение булып ошо проект еңү яулады. Икенче проект безнең ошо индустрия һәм авиационный трек буенча инде булды. Анда инде трек транспорт мобильность дигән трек буенча анда инде институт пластики материалы безнең еңү яулады Рәсәй фән академиясының структурасыннан һәм ОДК авиадвигатель дигән компания. Анда инде ул трекның төп максаты шул авиапромышленность өчен еңелсә вентиляторлар эшләү. Шул ук тагын титан материалын еңеләйтеп, кәметеп, объемын технологиялар белән әйбәтләндерү төп максаты ошо проектның шуңарда тора. Һәм өченче трек инде ул яңа материаллар һәм химия. Монда инде Өфө Гыйльми центрының Рәсәй академиясының Фәннәр академиясының һәм безнең инде Газпром нефтехим Салават компаниясының проектлары. Ул инде беренче проект дизель
ягылма өчен яңа катализаторлар еткеру, импортозамещение формасында. Гомумән бу проектлар барыла ошо импортты алмаштыруга, шулаймы юнәлтелгән? Икенче проект инде ул инде полимерлар белән, поликарбонатлар белән яңа гигиенический материаллар. Ошо рынок әле чөнки бөтенләй импортный продукциядан тәкъдим ителә бүгенге көндә инде. Менә ошо рәвештә барып сыкса, фән эшмәкәрләренең, индустриаль эшмәкәрләренең максаты бүгенге көндә инде зур импортозамещение була инде. Импорт продукциясын алмаштыру була һәм үзебезнең продукцияга күчү була. Бу инде ил президенты Владимир Путин әйткән төп максатка өлгәшәбез технологик суверенитетка бер адым, шулай бит. Һәм бына бу проектларны тормышка ашыруга ошо фонд беләмсә, ул ниндидер суммаларда бүлеп бирә, нинди суммалар турында һәм сумма инде республикага әйткәндә инде безнең республика ул фонд белән бик безнең галимнәрбез актив эшли. Илгәр елны инде алганда инде алар инде конкурслатып 600 миллионлап акча алгандар үзләренең проектына, фундаменталь яки прикладное исследованиеларына. Бүгенге көндә инде алганда инде 3 елга тәкъдим ителгән сумма ул 342 миллион бара. Һәм ул Россия гыйльми фондтан гына, анда инде Россия гыйльми фондтан гына түгел, анда инде ул Россия гыйльми фондтан 200 миллионнан артыграк сумма бирелә. Һәм калган сумма инде индустриаль партнерлардан ошо заказчиклар бирә һәм регион. Дәүләт үзелә, республика үзелә. Дәүләт үзелә. Ярсынан күбе инде 250дән артык ул инде Россия гыйльми фондның салымнары. Азат Атипович, бына әле һөйләгән система беренче тиклем грант системаһына, грант конкурслар системаһына охшаган, шул конкурста катнашу, шул проектларда тәкъдим итү, әмма төп аермаһы нимәлә? Төп аермасы инде монда менә әйтеп киттем мин, индустрия гына түгел, монда заказчик галимнәр генә түгел, гыйльми учреждениялар гына түгел, югары уку йортлары гына. Монда инде беренче заказчик ул безнең төбәк стратегик технологияга, икенчедән инде ул индустриаль партнерлар, алар куя төп максатның задачаларын ничек үткәрергә галимдәргә, һәм өченчедән инде ошо эшкә ризалашкан галимдәр. Монда бу проектларның төп максаты ул теге прикладной аспект дип әйтеп китим, һәм бүгенге көнне нык кирәк булган технологик суверенитет, технологический лидерство өчен эшләнгән технологияларны булдыру киләсәктә. Ошо проектта инде һәр квартал саен Россия гыйльми фонды акча гына бирү түгел, нигә бик нык иттереп контролировать итеп бара. Һәм бездә дәүләт комитеты ул яктан карап барабыз, мониторинг барабыз. Ничек бара эшләр, ничек индустрия эшли, ничек заказ белән галимнәр эшли, гыйльми учреждениялар эшли. Менә ошо бөтен ниләрне без карап һәм 2-3 ел эсендә инде киләсәктә ошо технологияларны производствога биреп, яңа продукциялар гына түгел, эш урыннары килеп сыгу бит бар әле. Анда караганда ошо проектларның оештыруы яңадан да яңа технологиялар буенча килгән эш урыннары гына без беренче санаудан 200дән артык технология алына индустрияга һәм эш урыннары бирелә. Аңардан инде икътисадка инде налогтар да китерә алалар ул технологиялар. Но иң төп максаты ул кооперация. Берләшү әйтегез. Берләшү. Бына ошо конкурстарда катнашу, ошо пилот проектында катнашу, ул безнең республика өчен тап ошо технологик лидерлыкка ынтылышты тәэмин итәме һәм галимдарга мөгаен шулай ук ниндидер бер сәмдә өстәйдер, шулаймы, сөнки үсеш? Өстәй ул яктан инде безнең монда инде Башкортстанда безнең программа научно-технологического развития эшкә ашырыла бит инде. Анда инде безнең куелган максатларыбыз ул 400 технологияны
производствоға беру һәм яшь галимнәрне республикада алып калу. Менә ошо проекттар Кызыклы проекттар булһа, сәмле. Яшьләрне күп иттереп, фәнгә китереп һәм аларга әйбәт акча финанслы ниләр биреп, Үсеш мөмкинлекләре. үсеш мөмкинлекләре биреп, республикабызда алып калыр дип ышанабыз. Һәм республикабызга 400 технология производствога 30 елга тиклем ул максат бу проекттар якынайта. Тормышка ашырга ярдәм. Якынайта. Зур рәхмәт сезгә, Азат Әдибович, интервьюгызга. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы фән һәм югары белем буенча дәүләт комитеты рәисенең беренче урынбасары Азат Фәттахов белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.